Xayrli ertə deyib sənləşəbiz qabatsızlığın bilən xəm studiyanın şirаттағы qonaqlarını biz indi sizə təqdim etərgə əzir. Bugün bizdə indi tanıb alğansızdır. Top klip tapşırığının alıştırğısız alıb barışçısı tanınğan şovmen Ayrat İlyasov özünün ailəsi bilən durmuş yaşağı Leysen Sınağatov bilən жүрші. Ulu qızları Ralina, həm bərəkə qızları Elvina bilən İsənsiz. Sənsiz. Bugün balalarını yaxlау günündə biz indi balalar, ailə, həm balaşaq xatirələri turunda əsləşirbiz. Sözünü Yıraqdan, balaşaqdan başlasaq, balaşaqның ən yaxdı xatirəsi olub nərsə qaldı ikən Leysen Ayrat Aysığızdan başlayır. Leysenden başlayalım. Yok, sizin Ayrat'a verem. Besin ve xатын kızlarga yol koyatırgan adetim var benim. Leysenden başlasak dürüsrek bulur. Abla eng yaxты xatire, menimçe har bala üçün eng yaxты xatirelerin birisi eng esте qalatırgan ay bir ol birinchi sınıfqa oqurga kiruinde. Mine aşıqtan aşıq haman көз алдымда ничек укырга барганнар, ул беренче кыңгыраулар, ул теге әле иң якты хатирә бәлки шуңа күрә истә калгандыр да ул. Мине шушы кыңгырау белән 11 класс, 11 сыйныф укучысы менә шулай җилкәсенә утыртып, миңа шушы кыңгырауны биреп, мен шулай йөрттеләр. Ой, кызларны йөртәләр. Бу юлы кызлар юк, бөтенесе помпошкалар булган күрәсең. Ул вакытта мин әле бик жабыгым. Син шондыр гына бер малай. Әйе. Может, связьләр булгандыр инде, белмим анда. Сөйләшкәндер. Ни өчендер мине алдылар. Вот. Менә шушы бик истә калган хатирә. Менә тормышта иң алган иң зур сабак нинди икән? Бәлки берәр начар эш эшләгәннән соң әйтелгән сүздер, кат итеп, бәлки хәтта пышмакка бастырырлардыр. Onların lütfen iskaya düşürmezke. Yok, anın annesi silahı boyunca вообще bik akıllı kız bulup üsken indi. Pışmakka da bastırmağında bir güne taptırdı. Senin bəxtkə gənə bulğandır indi bu ayarı. Özündən? Var. Məsələn? Ansa avulda, Kubuşaraqta avuldaydı. Bunda әтiyeniler yanında bulmağaş. İrik kaşıqasın? İrik kaşıqasın. Devani bizden əlləniga bir elektrib alaydı. Ol бик кыштыкандар да эленеп тора иде инде безнең ишек өстендә, анда чыбыклар да эленеп тора иде. Абыйның армиядан кайткан ременьнәре дә бар иде, бөтенесе бар иде. Полный комплект. Аллаһка шөкер, шул ләксә шул кышкан гына эләгәйден, шул әзрәк кулларга сугып бер нәрсә кирәкмәгәнне алсаң, күп сөйли башласаң, булай әйтмим инде кайсы якларга сукканда. Менә шулай нөләккәле иде ансыгына бөтен кешегә булгандыр. И су ташталар иде безне. Бик катты тыңламасаң су ташый рәхәтләнеп көне-төне. Күңелгә кереп калган шул иң башы хатирәсе булып балачакның. Инеш суын ташырга, ну, хайран. Ул балачакта бит анда су ташыйсы килмей, уйнарга рискиле бирәк велосипед менән җырлыйлар бетерсә, син су ташыйсың. Siz ikiniz de səhnə kişisi, җитмәсә ikiniz de bir өлкәдә эшләгән кешеләр, иҗат кешеләре алар шактыгына катлаулы кешеләр, яшерен батырын түгел. Менә ikigizгә бер гаилә булып яшәп китү кыен булдымы? Аеруча беренче елларда. Birinci yıllarda belki bik sezilmegəndir Biz onda Ayrat'ın әтисе, әнисе белән бергә тордык аларның фатирларында. Шуңа артык хисләрне Сизергә вакыт юк я. Әйе. Вакыт юк я. Шуңа күрә әллә ни әйтә булмый. Ул вакытта бит минем дә җырлый башлаган чак әсетер тәмамдан башлап кына киткән икән дә безнең популяр чагы. Бик фата. Бәлки Лейсән шуңа күрә дә минем белән җырлый башлагандыр, белмим. Ләкин Әлләндер сөйли монда киткәнчеме Лейсән? Юк, алай түгел. Яра. Ну, анда күбрәк концертлар, ниләр белән җөргәндә без бер-беребезне аңлыйдык. Лейсән дә ул вакытта бик еш кайдыр чыгып китә иде. Концертлар белән йөргәнсең инде син дә. Әйе, конечно. Без дә ул вакытта бик еш йөридек, бер-беребезне бик аңлап өйрәнеп киттек. Хәзер шуңа күрә шушы аңлау, бер-беребезне аңлау барыбер дәвам итә. Лейсән аңлый, әгәр дә мин берәр кая бармасам, шушы концертлар белән булсын, анда туйлар белән димәк кирәк. Димәк, акча булмый иде. Монда хәзер аңласаң да юк, аңламасаң да юк. Лейсән хәзер бит куып чыгара тора. Хәзер үзе куып чыгара. Барасың син берәр. Бу ялларда нигә ятасың син, белмәм. Айратна син инде хәзер дә әле популяр кеше дип әйтик име? Телевизион проектлар синсез үтмәй, концертлар синсез үтмәй. Менә әйт әле бер яктан кураж, бәйрәм, тусовкалар, икенче яктан гаилә, семья, кызлар, хатын, үлчәү кайсы якка баса? Моны мин барыбер уртаклашырга тырышам. Менә бөтенесен уртак кына тотырга. Ләкин
Sıra buldu bu. Күбрәктер. Сыяк баса үлчәүдә. Ну, эш урынында гаилә минем өчен барлык беренче урында ул гаилә инде. Монда шуңа күрә әйтергә кирәк шул. Бик күбүк булмаса да хәзер менә бүгенге көндә теге барбер башта бит эшләргә кирәк, соңыннан инде ял итерсең дигән бер мәкаль бар бит инде. Пенсиягә чыккач барбер хәзерәк эш булганда теге урысча әйтеп спрос булганда, без кешегә кирәк булганда эшләргә кирәк инде. Мин шул яклы. Соңыннан инде алар ял итербез. Әкрен генә ел саен шушы процентлар гаилә ягына арта бара. Арта бара. Менә яшьлеккә яңадан гаилә төзелгән генә вакытта әйләнеп кайтсак, Ләйсән, син хәтерлисеңме, Айратның сиңа тәкъдим ясаган гомумән ничегрәк үтте ул көн? Үзе хәтерлим. Айратның дулкынланган ахыр ул көне. Юк. Бәлки бүлешерсез. Килеп китәле. Без гашыклар көндә әйләнешүегезне беләбез. Иннән соң Әйдә үзең сөйлә Айрат. Ул хәтерләми. Мин хәтерлим, но Сәлерос. сез әле җавапларыгыз туры килмәс дип борчыласызмы? Бәлки шулай дип борчылады. Менә берсеме кызык итәргә була. Хәзер Ләйсән чыгарып торабыз. Башта мин үземнең версиямне сөйләп үзенекен сөйләреннәр карарбыз, дөрес микән, юк микән. Тәкъдим ясау вообще бик кызык булды безнең. Без Ләйсән белән ачуланышып торган ягыйме бер заман. Бер ай аралашмадык. Соңыннан шушы аралашмадык та шалтыратыштык та ничектер мәйтәмәйдә. Килеп алам, әтидән машинаны алдым да Ләйсәнне алып чыгып киттем Казан буйлап йөрергә. Хәзерәк ничәнче числа булгандыр инде, белмим. Но матур көннәр бугай. Июль айы. Июль айы. Июнь булса. Мөһим түгел, җәй көне. Җәй көне иде инде. Ха, кич белән җырибез, шулай нәрсә йөрүштек, анда тегендә бардык, МКЦ якларына барып кайттык. Инде кайтып барганда мин булай кырыга утырдым да, каяндыр башка бер уй килде. Өйләнешергә, что ли? Ләйсән, әйдә өйләнешәбез. Шул көне генә. Әйе, шул ул кырыйдан утыра. Аның әйе дә булмады, юк та. Ой, әнигә әйтсәм, нәрсә булыр микән, шулай. Мин бу әллә юк шунда аңлап булмый. Уйлап тордык. Теге, ой, всё, мин анда әйтәм, син ничексең инде? Ана шулай, миңа уйларга кирәк. Башта шатланды, ярты сәгать соңда уйларга кирәк аңа. Юк инде алай түгел. Миңа Туктале, минем версия бу. Әйе, соңыннан. Ана кайтып җиттек, бер-ике көннән инде мин әти белән әнигә әйттем, шулай уйлаштык та инде. Или бергә идекме шунда без? По-моему, үзем генә әйттем яны. Тәкъдим ясадым. Мин тәкъдим ясадым. Әни монда вообще инде нәрсә ничек инде шулай уйламыйча, бер нәрсәгез юк, әйтәм, яра булыр әле үзегездә, әйтәм, бер нәрсәсез башлаган кешеләр, ана шул 5 минуттан тынды ул. Аңлады. Ярар, типа, наша насыйп булсын, матур гына шулай булсын дип, никахны инде без Башкортстанда укыттык. Монда якында гына мәчет юк бит. Аңлашылды. Ләйсән, фикерен версиясын тыңлыйбызмы, әллә бүтән сорауга күчәбезме? икенче сорауга. Менә бу Ләйсән бу сораудан инде син кача алмассың, чөнки сорау сиңа юнәлтелгән, ниме? Хәтеремдә Ләйсән синага тәүдә бик якты йолдыз кабынган, ниме? Һәм ул вакыт өчен бик кыю образларда килеп чыкканыңны, ниме? Сәхнәдә кем-кемгә гашык булгандыр әле, ниме Ләйсән ул вакытта? Айратка, Ләйсән синага тәбәгә. Һәм менә тора бара Ләйсән, син хәзер 2 кыз бала әнисе, Ләйсән әзгенә шоу бизнестан читләште һәм телевизор экраннарыннан югалып тора дип әйтергә буладыр, имам. Ләйсән, әлеге фикер син менә үзең теләп әни юлын сайлауыңмы, әллә инде гаиләнең дә басымы булдымы моңа? Ну, беренчедән гаиләнең басымы булды, балаларны барбер бәләкәй булганда бик калдырасы килмәде. Бәләкәй вообще җылак әни генә дип хаман яшь тола барбер әни дип бер кеше белән дә калмый. Шуңа күрә инде кемдер әйтә, безнең авылларда Айрат чыгармыйдыр сәхнәгә дип, көннәшә дип, менә шулай дип йөртәләр авылларда, шулай дип сөйлиләр инде. Хәтта мин әйтәм, юк, алай түгел, алай дөрес түгел. Юк, акрын гына эшкә дә чыктым, акрын гына яңа җырлар яздырып, әйе. Минем уйламча сәхнә бер кайда китми. Айрат көнләшәмсең? Юк. Син Айраттан? Хәзер юк. Әлегрәк көнләшү бар иде, име? Ну, аз гына бар инде, хатын-кызның шундай бар инде да. Күңелендә Үти күңелләрне. Юк, хәзер. Мин бит өйдә утырам, балалар, читер, көнләшү булды инде. Син тегендә барасың, монда барасың, мин торам өйдә, минем дә чыгасы килә дип
Өстәвенәсен битәре кашан гына балкып торган сәхнә кешесе, әле теге бухгалтерия булмаса анда табиб булып эшләсәң, ширак булган булыр. Хәзер сәхнә тормышыннан безнең марафонга кире әйләнеп кайтыйк һәм миңа Ралинаның ярдәме кирәк булачак. Безнең ВКонтакте официаль төркемебездә калдырылган, игълан ителгән иде конкурс. Һәм әлеге конкурста катнашырга теләгән кешеләр үзләренең соннарын калдырдылар. Мин мәсәлән 5нче номер, мин 6нчы номер димме. Һәм менә без әлеге соннарны бөтенсен дә җыеп әлеге лототронга салдык. Һәм хәзер Ралинаның җиңел кулыннан без шарларны ачачакбыз һәм син миңа андагы соннарны әйтерсең. Ә без соннардагы җиңүчеләрне кычкырып игълан итербез. Һәм җиңүчеләргә бүген безнең партнерыбыз Татарстан китап нәшриятыннан бик матур китаплар бүләк итәчәкбез. Шулай ук Мир кинотеатрыннан кинога 2 кешелек билет һәм Әкият курчак театрына шулай ук 2 кешелек билет. Димәк, Ралинаның җиңел кулыннан башлыйбыз. Әйдә киттек. Әйдә, ашабыз. Bir eteyim. To'xta qizim, ochma. Necha bu? 14. Димәк, 14нче номер астындагы җиңүчебез ул безнең Лилия Әүхәдиева. Лилия Татарстан китап нәшриятыннан гаҗәеп матур китаплар белән бүләкләнә. Котлыйбыз Лилияны. Әйдә, Ралин, дәвам итәбез. Вот Лилия. Давай, тагын кызым. Может, Ильвина да алыр? Әйләндер башта, әйләндер. Әйләндер. Все, булды. Кызым, давай. Ильвина, хәзер син ал, давай. Әйдә, ал, әтигә бир алып. Аннары мин алам. Бир берсен. Берсен. Тукта. Ой. Бик сынап кына. Шикелдегеннән. Бир булышам кызым. Бик сынап кына алды бу. Ай. Аннары мин. Колы җиңел булсын. 16нчы сан. 16нчы санасында безнең Ләйлә Мифтахова. Ләйләне котлыйбыз һәм Мир кинотеатрына 2 кешелек чакыру билеты бүләк итәбез. Киттек. Шарик. Ага. Давай, кызым. Розовый ал инде, розовый. Вот. Бир әле. Я тоже. Подожди. Так. Подожди, хәзер син табырсың. Ка? Мансы безнең Та-та-та-та-та-там. 2нче сан. Икенче сан. Икенче сан. Молодец. Икенче сан астында җиңүче безнең Лилия Әхмәдиева. Лилияны без Әкият курчак театрына спектакльгә җибәрәбез. Котлыйбыз. Котлыйбыз. Уеныбыз кызайымы? Һәм мин әле күрәм сезнең гаиләгезнең дә марафонга дип алып килгән бүләгегез бар. Менә кечкенә генә бүләк алып килдек. Конструктор дип атала буга инде әлеге. Әйе, конструктор дип атала буга. Хәзер әйдәгез Айрат Ильясов һәм Ләйсән Синагатова кулыннан конструкторны кем алыр? Шунысын ачыклык. Уйнатабыз әлеге конструкторны. Әйдә. Әйләндер кызым. Булды, музыка бүлгән номер. Хәзер икенчене алырсың, я? Так. Бир. Мәмәсен тот. О. Син алырсың. Касымы? Конструктор 11нче сан астындагы катнашучы галәгә. 11нче сан астында катнашучы безнең Ләйсән Нуриева. Балага конструктор инде. Юк, әйбәт. Рәхмәт килгән кунаклар. Әгәр дә сезнең бүгенге марафон хакында, бүгенге көн хакында әйтер сүзләрегез, теләкләрегез бар икән, экран сезгә. Айрат. Хәзер. Беренчедән, шушы матур бәйрәм белән барлык әти-әниләрне котлап китәсем килә. Икенчедән инде бөтен балаларны котлыйсым килә, телевизор караучыларны, безне күргән, белгән кешеләргә барсына да сәламнар җиткерәсебез килә. Әти-әниләребезгә, сезнең әти-әниләрегезгә барсына саулык, сәламәтлек теләп, шундый матур теләкләр белән минем әйтер сүзләрем бетте. Ләйсән, әни кеше буларак әйт. Мин инде үз теләгемнән һәр балага исәнлек, саулык телим. Чирләгән балалар давалансын һәм барсы да бәхетле булсын. Ләйсәннең матур теләкләренә кушылып, әлеге марафонның гади генә марафон түгел, хәйрия марафон икәнен яңадан искәртеп үтәсебез килә. Һәм әйтәгез, бүгенге көннең инде матур традициясына әйләнгән эшне бергә сезнең гаилә белән дә без башкарыйк. 34-34 кыска номерына БФ нас сүзе белән башлап, SMS җибәрергә кирәк. Һәм әлеге SMS-та сез үзегезнең күпме акча күчерергә риза булуыгызны да язырга тиешсез. Изге эштә, дуслар, бергә катнашыйк. 34 БФ. Әйе.
Хәзер исә сезнең алып килгән бүләкләрегезгә кушылып, без үзебез дә үзебезнең партнерыбыздан Татарстан китап нәшриятыннан сезнең гаиләгә истәлекле бүләк тапшырасыбыз. Менә бит. Рәхәтләнеп укыгыз. Сен әйтә. Балаларда китапка карата мәхәббәт тәрбияләрсез дип Амин, шулай санабыз. булсын. Рәхмәт. Рәхмәт дип әйтер алим. Миңа ошасалар укымаслар, конечно. Ләйсәнгә ошап китап яратырлар дигән өметтә калабыз. Әйе, шулай булсын. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, килүегез өчен. Так, Киләсе кунакларны көткән арада әйдәгез бергәләп мультфильм карыйк. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.